Әнгам Әтнәбаев, «Кара икмәк». Әнкәй миңа кара икмәк шәйнәп, имезлеккә салып биргәндә, үзе киткән урак урырга. Елаганмын, ләкин чыдаганмын, икмәк белән була торырга. Кара икмәк бәләкәйдән таныш, беләм аның кыйммәт икәнен, бер телеме өчен кешеләрнең таңга кадәр чират көткәнен. Кара икмәк зур мәсьәлә булган, 100 грамлап аны бүлгәннәр, кыш теледәй шул грамнар өчен сугышканнар, хәтта үлгәннәр. Шул чакларны онытабыз бугай, әйтерсеңлә күктән төшкәнбез. Беребез дә күктән төшмәгәнбез, кара икмәк ашап үскәнбез. Ул вакытлар мәңге кире кайтмас. Без ашыйбыз хәзер калачын, тик калачның тәмен белер өчен, онытмайык аның карасын. Онытмайык җәйге шилләләрдә җиң сызганып кемнәр икәнен, онытмайык бәрәкәтле җирнең, кара икмәген.